Республикала югары оқу йорттарына документтар кабул итүү кампания бара. Һаумыгыз хөрмәтле тамашачылар, эфирда интервью тапшырыбыз, студияла Гөлсүмә Иштанова. Программабыздың кунагы Башкорт дәүләт университетының кабул итүү комиссия яуаплы катибы Ринат Төлкебаев. Ринат Закирович, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, быел кабул итүү кампания кызыклыгының шарттарда бара, онлайн шарттарда дип әйтәйек. Бу һеҙҙең өсөн ҙур яңылык, мәле бындай тәҗрибәгеҙ бар инеме? Biz bir neçə yıl элек алдан ситтән торып документтар ала торгайнык. Безнең өчен бу яңалык түгел. Әгәр дә элегрәк без укырга килүчеләрдән 10% гына ситтән торып алсак, быел инде барыһында 100%-ында ситтән торып аласакбыз. Бу безнең өчен яңалык түгел. Без инде булган үзебезнең халәтләребезне мөмкинлекләрде арттырабыз гына, шул гына. Ел сайын асык ишектәр көне үткәрелә торган мәктәп укучылары өчен быел ул нинди форматта үтте, гомумән булдымы? Быел без яз көне үткәрдек, май айында гына үткәргәйнек. 2 тапкыр, бере бакалавриат специалитетларга аерым бер көн һәм магистратурага аерым асык ишектәр үткәрдек. Бу инде күбенсә YouTube каналында үткәрәбез. Барыһы кирип карай алалар, бу язмалар кала. Һәм менә 25 июньдә лә асык ишектәр көне була. Шунда кирип, безнең белән танышып, ишетеп, һорауларыгызды биреп, җаваплар көтегез. Ул сайтта үтәме, социаль сетьләрдә ашамы? Монда инде бик күбенсә YouTube каналда буласак, аның өчен күп хәлтармаларда безнең сайтларга һалгабыз. Алдан кирип, үзегезне билдәләп, алдан һорауларыгызды җибәрергә мөмкин. Без аларга эфир вакытында җаваплар бирәсәкбез. Бар һорауларга җаваплар бирергә тырышасакбыз. Бу алым популяр дип әйтә алабызмы? Хәзерге балалар өчен бында бер кыенлыктар да юк, чөнки улар һәр мәктәптәрдә дистанцион форматта укыгас, бер кыенлык та тумас дип уйлыйбыз, чөнки менә минем үземнең балаларым да шул ук форматта мәктәптә укыдылар. Улар беренче вакытта кыен булалар, алакта өйрәнеп киттеләр һәм май айында бер кыенлыктар юк, үзләре ултырып, үзләре эшләп, үзләре бәйләнешкә инеп бөтә эшләнеләр. Балалар өчен бер кыенлыктар булмас. Ләкин югары уку йортларына мәктәп сыгарыш укучыларына килмәй, монда олы яшьтәгеләр дә килә. Уларның инде кайберләренең кыенлыктары килеп туа. Менә ошо көндәрдә генә безгә күбенсә мәктәп сыгарыш классларының балаларының карталары шылтыраталар бик күп, ни өчендер. Улар өчен бик кыен, улар аңлап алмыйлар кайбер ниләрне, нескәлекләрен. Ләкин балаларның бер һораулары юк, без бөтә беләбез, эшләйбез, безгә бер ни дә кыенлык юк дип әйтәләр. Бюджет урындарына килгәндә, әйдәгез сынапта бу темага әйләнеп кайтайык дип әйтәйек. Арттырыла бюджет урындары. Әгәр дә былтыргы белән сагыштырганда, Башкорт дәүләт университетында дөйем алганда 600 урынга күбрәк быел. Бакалавриат һәм специалитет юнәлешләре буенча 500 урынга артты. Бұл инде балаларга бик күп мөмкинчелектер аса, чөнки бюджет урындары күбәйгәс, конкурслар кәмитегән дә аңлата. Ниләрдә яңарак әйтеп үткән сыгарылышларда быелга тагын арттырылу була дип әйттеләр, ләкин әлеге вакытка ул урындарды без белмәйбез. Ләкин ул урындарды бирһәләр, без шул ук көндә дигәндәй балаларга yetkәзәсәкбез, үзебезнең официаль сайтларда ул мәгълүмат буласак. Кайсы бүлектәрдә бюджет урындары каралмаган гомумән? Бұл көбінесе экономика юнәлештері буенча бюджет урындары бик кыскартылган, һуңгы елларда юк дигәндә дә була. Монда инде түләүле генә шартта керергә инергә буласак, һәм шул ук вакытта кайсы бер юнәлештәрдә быел киренчә бюджет урындары да арттырдылар. Бұл инде международные отношения юнәлеше буенча быел бюджет урындары бар, журналистика юнәлеше буенча һәм кайсы бер икенче юнәлештәр буенча бюджет урындарын арттырдылар. Бұл дөйем алганда безнең бары Башкорт дәүләт университетында 500 урынга артты. Түләүле уку ни хак улайга? Түләүле укуды быел артты, былтыргы белән сагыштырганда арттырмайбыз. Шул ук кыйммәлдә каласактар. Дөйем алганда көндезге бүлеккә кергәндә 110 меңдән башлап түләү буласа, бу бер елга инде. Кайсы бер юнәлештәрдә 130-140 була. Бу мәгълүмат барһыла безнең официаль сайтта бар, кирип танышырга мөмкин. Дөйем алганда көндезге бүлектә 110 меңдән башлап уку. Әгәр шарттарга әйләнеп кайтсак, студентларга нинди шарттар булдырыла, дөйем ятактан урын буламы, түләүле укуга кызыксындыра мәсәлән? Быел була, безнең әйтеп үтәргә кирәк, Башкорт дәүләт университетының төп бинаһының каршыһында юлаша яңа ятак төзелә. Бу ятак 560 урынга
560 урындык буласак. Был инде быел уку елына өлгермәйдер, ләкин минем белүемчә яңа елга чиклем ул ятакты безгә тапшырырга тиештер. Аллам бирһә, киләсе елга ошо яңа ятакка студентларны урнаштырабыз. Булай бар урындар була. Нинди факультет өчен әзерләнә бу яңа ятак? Был башка дәүләт университеты өчен. Анда айрым факультеттар өчен түгел, кемдән ничек яшәсәк, аныны киләсәктә күрербез. Ләкин аныны инде киләсе елга гына буласак. Элек дөйм ятактарда ремонтлау мәсьәләсенә килгәндә уңайлыктар булдырыламы онда? Уңайлыктар эшләйдәр, булып тора, яңартып торалар. Был инде капиталь ремонт, кайсы бер ятактарда күнсә капиталь ремонттар үттеләр, һәм шул ук косметик ремонтларла эшләп торалар. Абитуриенттар югары уку йортын хайлаган сакта уның ниндәй һәм гомумән дипломына игътибар итә. Бу яһәттән башка дәүләт университеты нимә тәкъдим итә ала? Укыра килгәндәрнең анда төрленчә була документлары. Монда инде төп документ ул дәүләт документы булырга тиеш. Кай вакытта була кай бер документлар алар туры килмәйдер. Был инде аккредитацияһы булмаган уку йорттарын тамамлаусылар. Булар бик кирәк булалар. Дөйм алганда документлар күбенчә шул көндезге бүлеккә мәктәп сыгырылыштары килә, ситтән торып укуга ул кемдер профессиональ белемдәре бар. Булар инде урта профессиональ белем һәм югары белем белән киләләр. Бу абитуриентларның документына ярашлы. Башка дәүләт университеты студентларны белгечләрдә әзерләп сыгарган сакта уларга нинди диплом тәкъдим итә? Ике диплом биргән факультетлар бармы? Ике диплом юнәлешләре бар. Был безнең юриспруденция юнәлеше буенча ике диплом бирәләр һәм шул ук экономик юнәлештәр буенча безнең ике диплом юнәлештәре бар. Монда инде 4 елның 2 елын монда Россия Башкортстанда Өфөдә укыйлар һәм 2 елын Кытайга барып укып, сыкканда 2 диплом алалар. Шул ук вакытта бик күп студентларның инде укыган вакытта сит илләргә стажировкага йөрү мөмкинлекләре бар. Был стажировкалар 3 айлык, ярты еллык, бер семестрдык һәм 1 еллыкта да бар. Был студентлар өчен бик уңайлы, чөнки ситкә барып, анда тел өйрәнеп кайталар, күреп кайталар һәм кайһы бердәре йөреп килеп бездә укуны тамамлайлар да магистратурага шул сит илләргә сыгып китүчеләр була. Яшьләрдә нинди яңа бүлектәр кызыксындыра, нинди факультетларга конкурс зур дип әйтә аласыз? Монда инде шул ук элеккегә килгәндә юридик юнәлештәре буенча, экономика юнәлештәре һәм тел белүләре бик нык конкурслар дур булалар. Һәм һуңгы вакытта шул ук тәвәл фәннәр буенча инде конкурслар арта, бу безне куандыра. Кайһы бер менә шул ук компьютер технологиялары буенча һуңгы елларда үтү балы бик югары күтәрелде. Яңа бүлектәр дә шулай кызыксыну тудыралар, шулай бит? Яңа бүлектәр быел бездә ике юнәлеш астык. Был инде беренчеһе түләүле булһа ул статистика, бакалавриатта һәм магистратурала, һәм магистратура буенча востоковедение дигән яңа юнәлеш. Был инде моны түләүле генә. Ташламаларга килгән сакта абитуриентларга нинди ташламалар бар? Улар нимәгә исәп тота ала? Ташламалар дигәндә был уларның һәләтенә карап шулай бит уларны кабул итү. Ниндидер әгәр дә алдынгы уку алдынгылар икән, олимпиада җиңүчеләре икән, нимәләр каралган? Монда беренчедән ташлама дигәндә индивидуаль казаныштарды әйтеп үтик беренчедән, чөнки укырга кергәндә һәрбер югары уку йортында ул бар, 10 балга тиклем югары уку йорты бирә ала. Бездә шулай ук бик күп олимпиадаларда катнашучылар, калган конкурсларда катнашучыларга шундай ук казанышлар өчен 10 балга тиклем бал бирәбез. Һәм әгәр кемдер инде бөтен Рәсәй олимпиадаһында еңүче я призер булып киләләр, улар өчен укырга ингәндә имтихан алабыз беренчедән, һәм укырга инһәләр безгә ай һайын 50 мең стипендия каралган бер ел укуга. Кемдер инде перечневый олимпиада менән киләләр, улар өчен тагын да безнең ниләр бар, бонуслар, ул 30 меңгә тиклем стипендия. Ләкин монда инде бердәм дәүләт имтиханы 75 балдан кем булмаска тиеш. Улар кемдер түләүлегә киләләр, кемдер түләүгә килгәндә, әгәр дә уларның бердәм дәүләт имтиханнарының урта балы югары булһа, 5%тан 15%ка тиклем ташлама каралган. Бындайлар казаныштар димәк исәпкә алына дип әйтәләр. Барыгы исәпкә алына. Бuna мәктәп укучылары мен беләбез, һәр университет якындан эшләргә тырыша. Кайсы мәктәптәр менән хезмәттәшлек итәһегез, ничек хезмәттәшлек итәһегез? Дөйм алганда без бар республикаман тырышабыз эшләргә, һәрбер мәктәптәргә сыгабыз. Әгәр дә без был эпидемияга тиклем инде районнарга йөреп, район үзәкләрендә очрашуда үткәрһәк, һуңгы
ярты елда бик кыйынлыкка тура келди. Ләкин бик күп райондар биз менен үзләре бәйләнешкә сыгып, бар мәктәпләрде бер дистанцион форматта бер ергә йыйып, уларга аңлатабыз, улар белән һөйләшәбез, әңгәмәләшәбез. Был яктан эшләр бара. Димәк, бәйләнештәр өҙөлмәй дип әйтә алабыз. Бәйләнештәр өҙөлмәй. Монда нимә куандыра? Быел республикабызның җитәкчесе Радиф Әлиш Хәбиров бик нык эшкә тотынды һәм безнең республикалагы һәрбер балага, безнең республиканың югары уку йортлары турында һөйләргә, һәрберенә yetkazергә дигән максат куйды. Буның өчен инде безнең җитәкчеләр дә очрашуларга йөриләр, бик күп брифингтар үткәрәләр. Был инде балаларга өлгерһендер генә көндә көн аша дигәндәй ул брифингтар үтеп тора. Өйдән утырып тыңларга мөмкинлекләре бар. Әгәр дә вакытлары булмаһа, адак килеп язмаларда карап, таныша алалар, нимә турында һөйләгәннәр. Шул вакытта алдан һораулар да бирергә мөмкин. Шул очрашуларда шул һорауларга җаваплар бирәбез. Һәм менә без үзебез дә асык ишек көндәр үткәрәбез. Шунда ла шул балалар белән очрашабыз. Һәр вакытта бәйләнештәбез. Быел инде менә шул эпидемиялык обстановканы нигә алып, без бик күп социаль селтәрдә теркәлдек үзебез. Һәрбер балалар менән шул социаль селтәрдә эшләйбез. Һәм шулай ук яңа мобиль телефондар эшкә алып, улар шуларда WhatsApp буенча балалар безгә һорауларын җибәрә алалар һәм без белән бәйләнештә була алалар. Гомумән Башкорт дәүләт университетының ишектәре асык көтеп калаһыгыз абитуриентларда. Ишектәр асык дип әйтү һәр интернет исендә генә без һәр вакыт селтәрдәбез, безгә языгыз, шылтыратыгыз, без һәр вакыт шатбыз, һәрбер һорауларга җаваплар биреп, без белән әңгәмәләшәбез. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Башкорт дәүләт университетының кабул итү комиссия яуаплы сәркәтибе Ринат Төлкебаев менән әңгәмә тәкъдим иттек. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.